Исәмсез балалар, бүген без сезнең белән ярлык һәм байлык турында сөйләшеп китик. Байлык һәм ярлык дигән сүзләре сиңа ишетергә туры килгәндер. Алар турында син балачактан таныш булган. Әкиятләрдән, әйләнә-тирәдәге кешеләрдән, телевидение тапшыруларыннан, әдәбият һәм тарих дәреслекләреннән, мәкаль һәм әйтемнәрдән, танылган шәхесләрнең гыйбарәләреннән белгәнсеңдер. Мәсәлән, Римда яшәгән философ, шагыйрь һәм дәүләт эшлеклесе Луций Анна Сенеканың «Саран булмау иң зур байлык» дигән фикере турында уйлан. Авторның шәфкатьле, юмарт, башкаларның мәнфәгатьләрен кайгырту өчен үз малыннан өлеш чыгарырга әзер кешене күз алдына тоткынлыгы көн кебек ачык. Сиңа бәлки фикергә бай, уйга бай дигән гыйбарәләрне ишетергә туры килгәндер. Бу очракта бай сүзе кешенең иҗат мөмкинлекләре зур булуын аңлата. Санап чыгылган барлык очракларда байлык һәм ярлык сүзләренең мәгънәләре төрле. Шулай да бу ике сүзне барыбер нидер берләштерә. Бар очракларда да сүз рухи байлык турында бара. Рухи байлык дигән төшенчәгә кешедәге шәфкатьлелек, бәлагать тираганнарга теләктәшлек, сәнгать, музыка ярату, гүзәллеккә омтылу, белемнәреңне кешеләр мәнфәгатьләндерү, файдалану керә. Әйтик, байлык миллионнар белән исәпләнгән, әмма гүзәллекне аңламаган, музыкага битараф булган кешене күз алдына китерик. Бу кеше әлбәттә рухи ярлы. Байлык һәм ярлылык сүзләрен башка, мәгъди мәгънәдә куллансак, байлык дигәндә акча, матди муллык, ә ярлылык дигәндә акчасызлык, яисә аның җитешмәве күз алдында тотыла. Бу мәгънәдә икътисадчылар тормышта иң кирәкле товарларны сатып алырга, хезмәт күрсәтүләрдән файдаланырга акчасы җитми торган кешеләр төркемен ярлый дип алтыйлар. Иң кирәкле товарлар алу һәм хезмәт күрсәтүләрдән файдалану өчен кешенең кереме нинди булырга тиешлеген ничек санап чыгарырга? Син төшенәсеңдер, кирәкле товарларның һәм хезмәтләрдән файдалануның якынча исемлеген төзергә һәм аларның бәясен билгеләргә кирәк. Зарури товарлар һәм хезмәт күрсәтүләренең дәүләт тарафыннан билгеләнгән исемлеген кулланучылар кәрзинә дип атыйлар. Аны еш кына чынлап кеше куллана һәм аларсыз яши алмый торган товарлар салынган кәрзин рәвешендә сурәтлиләр. Мәсәлән, экрандагы рәсемдә син шундый кәрзинне күрәсең. Кулланучы кәрзингә нәрсәләр керә? Беренчедән, бу азык-төлек, ипи, ярма, яшелчә һәм җиләк-җимеш, ит, сөт, балык. Икенчедән, азык-төлек булмаган продуктлар: кием, аяк киеме, эчке кием, дарулар. Өченчедән, күрсәтелә торган хезмәтләр: торак, җылылык, су белән тәэмин итү, электр энергиясе, коммуналь хезмәтләр, транспорт һәм башкалар. Кулланучы кәрзиненә төрле илләрдә төрле товарлар һәм хезмәт күрсәтүләр кертелә. Товарлар һәм хезмәт күрсәтүләренең атамалары 100-гә һәм 200-гә җиткән илләр бар. Безнең илдә кулланучы кәрзинәне нәрсәләр кертелүе федераль закон нигезендә билгеләнә. Анда хәсүсән азык-төлек әйберләре санап чыгыла һәм аларны елына бер кешегә уртача куллану күләме күрсәтелә. Кәрзиннең составы һәм аның күләме кимендә 5 елга бер тапкыр яңадан карап тикшерелә һәм төрле төркемнәр керә. Балалар, хезмәткә сәләтле гражданнар, пенсионерлар өчен аерым-аерым билгеләнә. Кулланучы кәрзине нинди бәягә төшә? Бу сорауга җавап безнең илдә елына берничә тапкыр бирелә. Кулланучы кәрзинен тәшкил иткән нәрсәләрнең бәясе Россия Федерация буенча тулаем һәм субъектларның һәркайсы өчен бәяләр үзгәрүне исәпкә алып яңадан санала. Россия Федерациясының кулланучы кәрзинәне шулай ук дәүләт тарафыннан билгеләнгән мәҗбүри түләүләр, салымнар, җыемнар, взнослар да кертелгән. Кирәкле товарлар алырга, хезмәтләрдән файдаланырга һәм тиешле түләүләрдәге җитәрлек күләмдәге керем яшәү минимумы дип атала. Ярлык һәм байлык темасы буенча теория өлешебез тамам.